Хөрмәтле балтачлылар, мин инде бик ерактан килдем, границадан дип әйтим, бер ике сүз әйтмичә китеп булмас. Безнең якта самолетта очмый, поездларда йөрми, попутка белән генә йөрибез. Инде шушы бәйрәмне уздырган җитәкчеләргә, безнең шикелле өйдә ятучы пенсионерларга дип әйтим, но мин өйдә ятмыйм инде дөресен генә әйткәндә. Аллаһның рәхмәте булсын. Эшегездә зур уңышлар, моннан соң да шушы бәйрәмнәрне үткәрергә язсын.